Берсеннән берсе үзенчәлекле, гамәле, иң мөһиме милли үз аң тәрбияләүгә зур этәргеч бирүче бихисап проектлар Татарстанның Дәүләт Советы бинасында тәкъдим ителде. Ел дәвамында барган эшчәнлеккә күзәтү, үткәннәргә нәтиҗә, киләчәккә максатлар кую өчен Татар теле һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре буенча Татарстан рәисе каршындагы комиссияның киңәйтелгән утырышы да узды. Халык күңелен аеруча кайсы проектлар яулаган? Эшлекле утырышта нинди мәсьәләләр кузгатылды? Бу сорауларга Ләлә Зайнуллина җавап эзләде. Татарстан телерадио компаниясында комиссия белән берлектә телне, мәдәниятне һәм гореф-гадәтләрне саклау максатына хезмәт итүче 8 проект гамәлгә ашырыла. Уйнагыз гармоннар телевизион проекттан тамашачылар аеруча җылы кабул итте. Бу гади генә тапшыру түгел, сәяхәт тапшыру. Кайларга гына барсак та, республикабызның кайсы гына район авылларына барсак та, безне шулкадәр кулакчылык белән каршы алалар, әйме сөенеп каршылар. Һәм кайгына барсак та әйтәләр, бу тапшыру безгә бик кирәк, чөнки бу чын халыкча тапшыру. Шәй яны, татар җаны тапшыру геройлары шәһәр шартларында яшәп, буыннан буынга телне, йолаларны саклап баручы гаиләләр. Шәй яны татар җаны әлбәттә теге стиль янында татарның гаилә проблемалары хәл ителә торган урын бит инде ул тәрбия бирә торган урын безнең балаларга кечкенәлектән әти-әниләр, әби-бабайлар белем тәрбияне шу стиль артында бирделәр. Уйнагыз гармон турында әйтәсе дә юк инде. Гармон ул татарның җаны, ул гомер буе гармон белән яшәде. Аның шикләре дә хәзер киңәерергә тора. Шите республикага чыгабыз бит инде Алла берсә менә Мәскәүгә барабыз, Екатеринбургка барабыз. Инде вәгаз ул шулай безнең традиция килә торган әйбер, ул тәрбиянең бер өлеше ул. Татарстан радиосында комиссия ярдәме белән гомерләрен татар телен укытуга багышлаган укытучылар, бакча тәрбиячеләре турында фидакарлар безнең заман каһарманнары тапшыру популярлык казанды. Бу безнең гаиләләргә багышланган тапшыру, балаларын милли рухта тәрбияләүче, безнең гореф-гадәтләрне сеңдереп үстерүче гаиләләр. Менә шундый гаиләләрнең берсе бүген безнең белән алар Казан шәһәреннән Зөлфия һәм Алмаз Вафиннар гаиләсе. Балаларны да үзебездә татар телендә тәрбияләргә, татар телендә үстерергә тырышабыз. Әдипләр йолдызлыгы безнең заман язучылары әсәрләре буенча радиоспектакльләр сериясе. Былтыр без татар халкы һәм Татарстан тарихы турында серияләр ясадык. Быел инде менә татар әдәбияты тарихына багышланган сериал бара. Һәм миңа калса шактый галимнәр тарафыннан да, тыңлаучыларыбыз тарафыннан да, татар тел әдәбияты укучылары тарафыннан да, ата-аналар тарафыннан да югары бәя алды. Мин әтине иретәм радио сериалының 3нче сезоны дәвам итә. Татарстан радиосында комиссия ярдәме белән куелган спектакльләр үзе бер кыйсса. Хәзер инде радиодан яңа спектакльләр куя башладык. Безнең редакторлар барысы да тырышалар, режиссерларыбыз бар. Безнең тамашачы да бик шат, үзләренең яраткан артистларының тавышларын ишетергә. Комиссия тарафыннан каралган һәр проект милли үзаңны үстерүгә юнәлдерелгән. Татарстан президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе утырышында күп милләтле халыкларның телләрен саклау, өйрәнү хакында бергәләп сөйләштеләр. Уңышлы проектлар әзерләгән оешмалар рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Алар арасында Татарстан дәүләт телерадио компаниясе да бар. Дәүләт телерадио компаниясе белән фидакарлар, каһарманнар дигән шундый тапшырулар циклы бар. Менә анда без нәкъ шундый гаиләләр турында, нәкъ шундый укытучылар, менә балалар өчен туган телгә җанын биреп хезмәт итә торган шундый шәхесләр турында ул тапшырулар безнең. Менә иң зур проблема шул. Рухи ихтияҗ булса, калган бөтен мәсьәләне хәл итеп була. Халкыбызда тел кыйммәтен тиешле дәрәҗәдә бәяләү хәзерге заманда түбән. Бүген милли мәгарифкә тансыклаучы, аңа ышанучы күп түгел. Җан исәп нәтиҗәләре буенча ярты миллион халкыбызны югалту иң аянычлысы. Атна сайын ниндидер яңа проект барлыкка килә. Әле алай да без арбаны йөкне урыннан әллә ни кадәр кузгатып аңа хәрәкәт бирә алдык дип әйтә алмыйбыз. Шуңа күрә бу гамәлләр киләчәктә тагы да киңрәк кулаш белән дәвам итәчәк әлбәттә. Әйе, милли мәгариф системасында еллар дәвамында җыелып килгән проблемалар шишелеш тапмый калмас. Ләлә Зайнуллина, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары.